Hayırlı gün muhterem televizyon караучылар. Бүгін 14 майга туры килгән җомга көнендә сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Тапшыруыбызны тарихка кирип калган күренекле вакыйгалардан барлаудан башлыйк. Безнең нәрсәдә барлыкка килгән һәм юкка чыккан вакыты була диләр. Шулайдыр. Әмма Татарны халык итеп тотучы җыр моңына гасырлардан гасырларга күчеп яшәп килә. Әлбәттә, үзеннән үзенә түгел, аны яшәтүче башкаручылар, тансыклап тыңлаучылар һәм шушы берлекне саклап торучы оештыручылар тырышлыгы бәрабәренә яши татар җыры. Заманыбызның шундый оештыручыларының берсен Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, танылган нәшир һәм продюсер Рәшит Вахапов исемендәге фонд президенты Рифат Ахмат улы Ахмат Фаттаховны без бүген студия кунак итеп чакырдык. Хәерле көн, Рифат әфәнде. Хәерле көн, исәнмез. Шундый кызу вакытта вакыт тауып студия килгән өчен беренчедән бик зур рәхмәт. Икенчедән Вахапов исемендәге фонд фестиваленең 17нче фестиваленең 17нче майда булуын расыйсыз инде, сизме? Әйе, Алла бирсә. Кайда үтүен һәм искә төшереп алыйк. Әйе, быел безнең Рәшит Вахапов исемендәге халыкара таҗир фестиваленең нәкъ 17нче майда 17нче фестиваль була. Ул безнең һәр вакыттагыча республикабызның иң мәшһүр концерт залларының берсе булган Салих Сәйдәшев исемендәге зур дәүләт концерт залында үтәчәк. Шуңа безнең бик тиң әзерлек бара. Әлбәттә, санаулы көннәр генә калды. Алла без бик дулкынланабыз, борчылабыз, әзерләнәбез. 17нче булгач инде сез алай дулкынланмаска тиешме? 17нчесе бит инде. Аны һәрберсе яңа, һәрберсе яңа. Шулайдыр. Ләкин бу очракта 17нчесе дигәндә бик авыр заманга туры килде бит. Үзегез беләсез, диме? Фаҗига менә яңадан ширләрнең чыгуы, зәхмәт шир зәхмәте бу уңайдан сезнең менә соңгы колагыма килеп керде. 175нче мәктәптә булган фаҗигада зыян күргән гаиләләргә сезнең фестиваль үзенең кадәри мөмкинлектән акча күчерә икән дип ишеттек. Әлбәттә, менә мин әйттем инде, әзерлек туктаган юк. Бер генә көндә шулай да соңгы көннәрдәге әзерлек шактый авыр психологик халәттә бара. Барыгыз да беләбез инде, беләсез. Ул 11нче майда булган фаҗига ул безнең барыбыз күңеленә дә күберлек теге яра булып кирип калачак. Әлбәттә, бөтенләй теге бер гаепсезгә халак булганнарны кайтарып булмый инде. Шулай да аларның гаиләләренә, зыян күргәндән гаиләләренә ярдәм итү һич тә артык булмас дигән фикергә без килдек. Бу авыр мизгелләрдә һәркем ничектер үз өлешен көченнән килгән кадәр. Һәм без шундый фикер килдек, менә бу гала концертта безнең бик күп кеше катнаша. Оештыручылар, техник хезмәткәрләр, жюри әгъзалары, артистлар, зур артистлар һәм лауреатлар да. Без шундый бер тәкъдим ясадык, әйдәгез, без үзебезнең хезмәт хакларыннан 5% җыеп, шул 175нче мәктәптә зыян күргәннәр фондына күчерик дип. Һәм менә без аны кичә башладык. Ул акцияны тиз дип әйтү дөрес түгел. Минуты, секунды белән безнең дистәләгән хат килә башлады. Безнең шелтәләрнең группада ибет. Иң беренче булып Илһам Валиев әйе дип, аннары Рузил Гатин итальян җавап бирде. Мин 5% түгел, күбрәк тә күчерә алам дип. Безнең әле бөтен кешеләрне бетереп тәгә чыга алганыбыз юк. Мин уйлыйм, 100% уйлыйм, безнең бөтен кешеләр риза булыр. Һәм безнең нәтиҗәдә без Алла бирсә куядыр 150 мең акча җыя алабыз диме. Бу инде безнең хәл кадәри шул авыр фаҗигада ничектер әз генә булса да җиңеләйтергә тырышуның бер формасы. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Андый хәлләр кабатланмасын өчен күңелебезгә бер китеп куйу өчен бер гамәл булсын. Чыннан да бу фаҗига гына түгел, гомумән аңа кадәр булган коронавирус та бит инде безгә хайран гына зыян салды. Әлбәттә, хәзерге заманда аны бит инде безнең ил җитәкчеләре дә әйтте, безнең Рөстәм Нургаевич та беренче тапкыр әйтте. Пандемия коронавируска бер кайда китмәде, бит. Аның белән яшәргә туры килә. Аның белән яшәргә, аның белән параллель рәвештә эшләргә туры килә. Әлбәттә, без теге тагын бөтен эшебезне туктата алмыйбыз, ул дөрес булмас иде. Һәм менә без 17 майга да бөтен Роспотребнадзор таләпләрен үтәп әзерләнәбез. Менә минем хәтта кулладымда да бүген дә шуны ертән укып тордым. Кат безгә килә Роспотребнадзор. Хат, печать куелган. Шул ук
менә мин тамашачыларга да мөрәҗәгать итәм. Шул ук битлекләрнең булуы мәҗбүри, шул ук социаль дистанцияның, башка чараларның, аларны барысы да үтәләчәк һәм әлбәттә без инде шул соңгы таләпләргә туры китереп, залны тулы тутырмыйбыз бит. 70%-тан да арттырмау таләбе куела. Шуннан тормыш дәвам итә. Ничек кенә авырмасын тормыш дәвам итә. Һәм анда җырсыз моңсыз булмый, Рифат әфәнде. Ничек кенә әйтсәң дә, җыр моң җитәрлегеме? Ләкин минем соравым менә мондыйрак. Шундый теге заманасына уразасы дигәндәй, һәркем бит инде үзенчә җыр башкара, фестивальләр сездекеннән башка да җитәрлек шикелле дияме? Менә сезнең фестивальне бит аның үзенчәлеге икенче, ул бит классик җырларга, татар җыр моңына корылган дип әйтәбез без аны, халык шан җырлауга корылган дип әйтәбез. Менә шундый таләпләргә туры килә торган башкаручыларны табу авыр түгелме бүген бу заманда? Беренчедән, башкаручыларны әлбәттә мин тагын сезнең фикергезне хуплап, Вахапа фестиваленең, аның конкурсының иң зур таләбе ул югары башкару сәнгате, профессиональлек. Шуңа күрә дә бит безнең конкурсның иң төп таләбе анда я профессиональ белеме булган музыкантлар җырчылар катнаша, я инде профессиональ музыка укуларында белем алучы. Башка конкурсларда аермалы буларак. Әлбәттә чыгарма искәрмәләр була. Андый талантлы җырчыларны, башкаручыларны, музыкантларны табу бик үк җиңел түгел. Алар һәр конкурста булмаска да мөмкин. Бу табигый еврей бит. Шуңа күрә дә бит без фестивальне ел сайын үткәрсәк, аның конкурсын 2 елга бер генә үткәрәбез. Әмма Аллага шөкер, һәр конкурс күрсәтә, татарда андый талантлар бар. Безнең элекке елларда конкурсларда шуны күрсәттек, һәм менә бу елда безнең бит инде башкаручылар конкурсы үтте. 17 майда нәкъ аның быелгы лауреатларын без халыкка тәкъдим итәчәкбез. Аларның күпчелеген әле безнең тамашачы беренче тапкыр күрәчәк зур сәхнәдән. Алар бар. Аллага шөкер бар. Менә миндә соравым шундый, сез һәр вакытта бер сюрприз түгел инде. Нәтиҗә. Чысыкланып нәтиҗә әзерлисез. Бу ел ахитарлык исем күрәчәкбезме? Без элекке елларны рәсәйтәсез, без аларны Ирактан излейдик әйеме, Ирактан излейдик. Үзебезгә якын булганнарды. Мәсәлән, шул ук безнең бөек шәхесләребез Зураб Саткилова безгә кунак булып беренче тапкыр килде. Дөнья күләм мәшһүр Бибигөл Түләганова безгә. Үзебезнеке ул татар кызы, аның әнисе татар. 5 тапкыр килде ул безгә. 5 тапкыр килде. Безнең Альбина Шахимуратовалар катнашты. Заманында Әлфия Абзаловалар, Илхам Шакировлар, Фуат Мансуровлар, Гайнуллин, бизәделәр әйбит. Хәзер без аны без бик кай вакытта бийекләрне, үз яныбыздагы бийекләрне күрмибез дә бит. Безнең быел менә шундый зур кунаклардан берничә зур кунак була. Аның алар әле бигешләр. Әмма аларны мин зур кунак дип әйтәм. Беренче саны әлбәттә Рузил Гатин, безнең татар егете, әле bundan 5-6 ел кенә Казан дәүләт консерваториясын тәмамлады. Һәм бүгенге көндә дөньядагы иң мәшһүр театрлар сәхнәсендә сайрый бит. Ласкаланың Италияның Ласкала сәхнәсендә. Россиянең зур большой театрында. Менә бер көнне генә мин телевизордан карыйм, беренче каналдан бара тапшыру. Бүген безнең шул большой театрда премьера булды. Заглавную партию исполнил молодой певец Рузил Гатин дип әйтеп. Бу бит әлбәттә горурлык безнең өчен. Ул безнең кайта Алла бирсә һәм Айгөл Хисматуллинаны без беренче ел буе чакырып тордык, әмма ләкин кызганыч иде, аның вакыты булмады. Ул безнең фестиваль лауреаты сүз уңаеннан Айгөл Хисматуллина безнең консерватория укыганда ук академик вокал буенча беренче урын алды. Без аның белән чит илләргә дә, Финляндиягә дә бардык, Казакъстанга да бардык. Һәм быел ул да мөмкинлек тапты. Безнең Башкортстанда туып үскән, бүгенге көндә Италияның Венеция шәһәрендә яшәп иҗат итүче Рафис Хөснетдинов та була. Һәм махсус кунаклар арасында әлбәттә бүгенге көндә татарның иң зур, иң көчле җырчыларының берсе булган Илхам Валиевны да без күрәчәкбез. Милләтнең шуннан да горурлыгы булган тәртип күрсәтә торган булар шәхесләр бит инде, әйме? Алар әле барса яшь, бер караганда, әмма ләкин аларны бөтен дөньяга менә бу татар егетләре, татар кызлары дип уңайсызланмыш күрсәтергә була. Горурланып күрсәтәбез. Ансы шулай, Рифат әфәнде, ләкин андай йолдызларны чакыруда ул матавыклы һәм мәшәкатьле түгел микән? Мәшәкатьле ул оештыру. Җиңелчә әйтеп әйткәндә. Оештыру җәһәтеннән дә мәшәкатьле, ул әлбәттә финанс ягыннан да җиңел түгел. Әмма Аллага шөкер, безнең елның елында, безнең бу фестивальне да, аерым конкурсында республикабыз, хөкүмәт, министр
министрлык һәм әлбәттә безнең хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич яклап, хуплап ярдәм итеп килә. Аларга бик зур рәхмәт. Әгәр дә аларның ярдәме булмаса, бәлки без бу дәрәҗәдә аны зурлап үткәрә алмаган булыр идек. Бу инде сезнең эшегезнең уртак эшебез икәнлеген раслый. Әлбәттә, бу сезнең тегендер бизнес проектына түгеллеген раслый. Шуннан быелгы фестивальнең тагын бер үзенчәлеге бар дип белдем инде. Беренчедән бик күп шундый әллә сагынганнар теге шундый пандемия чорында кеше сәхнәгә менергә, шундый фестивальне сагынганнар. Әллә ниндидер теге менә соңгы арада булган каршылыкларга җавап итепме Башкортстан белән Татарстан арасындагы аңлашылмаучылыкны күзәттем инде мин. Башкортстандагы җырчылар, башкортлардыр инде алар, татарлардырмы, күп катнашуын дигәнне без ишеттек мәгълүмат чаралары. Безнең Вахапов фестивалендә елында Башкортстаннан бик күп яшьләр катнаша. Без хәтта конкурсның бер өлешендә барып та үткәрә идек. Но бу ел инде анда мөмкинлек булмады. Быел да мәсәлән безнең конкурска %12 гариза килде ебит. Конкурска %12. Бу зур сана ебит. Без аны менә бу елгы үзенчәлекләрне вазгыятьне истә тотып, әзрәк тә булыр дип уйлаган идек. Менә шул %12 гаризаның 33-е Башкортстаннан. 30% дигән сүз. Һәм алар арасында дөрес әйтәсез. Башкортстанда яшәүче татарлар да бар, һәм шәпчән, сапсан этник башкортлар да бар. Алар килеп, рәхәтләнеп, Рәшит Вахапов җырларын башкорт телендә җырлыйлар. Һәм кай вакытта без әйтте, бу бит инде татар җыры фестивале дип әйткән сүзләр яңгырый. Алар гаҗәпләнәләр. Инде аерма диләр бит. Бу инде безнең нәрсә дигән сүз, бу безнең җыр, моң байлыгыбыз уртак дигән сүз. Татар милләте аерым милләт сүздә юк. Башкорт милләт аерым милләт. Әмма ләкин татар башкорт мәдәнияте, татар башкорт җыр дөньясы дигән бер синтетик күренеш бар. Һәм безнең бу эшегә бернинди дә сәбәп була алмый. Юк. Шуңа күрә без бит инде элегелектән дә бу күренеш бар иде. Без шуңа күрә махсус номинациядә безнең бар. Рәшит Вахапов репертуарыннан башкорт халык җырын иң оста башкаручы дигән. Чөнки Рәшит Вахапов үзе дә башкорт җырларын бик яратып җырлаган, ул да заманда ук. Һәм быел да безнең шундый егетләребезне, кызларыбызны без сәхнәдә күрәчәкбез. Яшь җиңүчеләрнең танылган лауреат маршы үткәрелгән фестивальләрдә танылган лауреатлар белән бер сәхнәдә җырлавы шулай бик матур традициягә әйләнде. Әлбәттә. Бу инде аларны югарылыкка күтәрә име? Аннары сүзегезне белдереп, гафу итегез, тагын бер сүз әйтәсем килә. Менә без битнең республикабызда бара туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Менә бу җәһәттән без кай вакытта аерым теге чаралар эзләп биргән булабыз җибит. Менә безнең фестивальгә килегез һәм бернинди чара эзләргә кирәк түгел, неге аңларбыз җибит. Мәсәлән, анда безнең әрмән егетләре Рәшит Вахаповның урманын җырлый җибит. Һәм бер Азәрбайҗан кызы, менә күрәсез Алла бирсә 17 майда. Рәшит Вахапов репертуарындагы дим-димне Азәрбайҗан телендә җырлый. Субханалла. Бу бит бик зур байлык җибит. Бик зур байлык. Тагын бер сюрприз әзерләгәнсез икән. Ансында ишектәгеме? Ниндидер аңлашылмаучанлыкка шик куелган икән Рамазан айында. Бу Ришат Тәхфәтуллин турында сүз бара. Ачыклык кертсәгез, ул чыннан да. Сез бит үзегез генә яңгырайттыгыз. Һәр нәрсәнең башланган вакыты була. Дөрес. Яхшылай. Әлбәттә, дөньяда һәр вакытта ниндидер аңлашылмаучанлыклар була җибит. Әмма ләкин менә бер еврей мәкале бар җибит. Аны руслар шулай тәрҗемә иткән. Русчада безнең тамашачы аңлыйдыр җибит. Мудрые дело не доводят до ссоры җибит. Умные люди всегда договариваются. Дураки продолжают ссориться җибит. Но без инде Ришат белән очраштык та, без инде мудрый була алмадык синең белән җибит. Әмма ләкин дурак та булып каласы килмәде җибит. Шуңа күрә Ришат белән без очраштык. Ул мине үзенең концертына да чакырды. Без уртак тел таптык. Әлбәттә, менә әйтәр бит, элекке педагоглар булмый дип җибит, элекке продюсерлар да булмый. Ришат Тәхфәтуллин ул безнең фестивальнең бик зур байлыгы, бик зур казанышы. Һәм Ришат Тәхфәтуллинның зур сәхнәгә чыгуында да аны ул үзе дә инкар итми, Вахапов фестивале бик зур булды. Һәм без дә аңа бик рәхмәтле. Ришат Тәхфәтуллин эшләгән еллар ул Вахапов фестиваленең алтын җырларының берсе. Иншалла, шулай булсын. Рәхмәт. Вакыт табып студияга килүегез өчен бик зур рәхмәт. Уңышлар алга таба да юлдаш булсын сезгә. Шырна күрә җыры дияргә яратсак та, халкыбызның бәгыреннән чыккан моңын дәвам итүче җырлар алга таба да үзләрен үзгәрешсез дәвам итсә дигән теләктә сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Исәнлектә күрешик.